Кичә кояшыбыз баты белән, Рамазан айыбыз белән хушлаштык. Төнне безнең шәһребезнең матур телевизкасында шулай барлык мөселманнарны шушы бәйрәм белән котлау сүзләре чыкты. Әгәр дә күргәнегез булса, һәм инде кояшның баюы да бик матур гына узды. Шушы бәйрәм хакына дип уйлыйбыз. Һәм инде монда килгән мөселман кардәшләребез бүгенге шушы матур көннең башлануы белән бик каты сыкланып, шушы мәчет янында җыелышып, бәйрәмне ачып җибәрергә көтеп торалар. Бар күңеллелек, бөтен дөньяда бар бер ям бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм. Бәйрәм бүген. Бәйрәм бүген. Бәйрәм белән, мөселман кардәшләр. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون فكيف إذا جمعناهم ليوم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli din kardeşlerim, Ramazan ayın uzattık. Gajayip cemaat pandemiyadan soň meşit tulgan. Әле алай шул хәтле күп кеше мин күргән юк идем. Димәк, халык дингә тартыла. Димәк, халык бу сынауларны кичереп үз гадәтләренә тартыла. Әмма намаз һәм ураза ул кешене үзгәртергә тиеш. Кеше ул намаз укып үзен Аллаһ каршында ул Аллаһны күрмәсә дә Аллаһ Тәгаләне күрә дип аңларга һәм тыярга тиеш. Һәм әгәр дә инде намаз кешене үзгәртмәсә, димәк аның намазы шикле. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Әл-Анкабут сурасында 45-нче аятта: "Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Инна-ссалата танха анил фахша вал мункар." Дөреслекдә намаз гынахлардан һәм төрле бузыклардан кешене тыя, туктата. Туктата. 5 тапкыр син көненә намаз укыйсың. Ничек син 2 намаз арасында гынах кыла аласың? Шуңа күрә максат уразаның да шундый ук. Нәрсә әйтте Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям, әгәр дә син ураза тотып гынах кыласың икән, Аллаһка синең аш һәм сусап йөрүең кирәкми ди. Димәк, ураза кешене үзгәртергә тиеш. Намаз кешене үзгәртергә тиеш. Без үзгәрдекме? Бер-беребезгә сорау бирик. Айырма бармы Рамазанга хәтле булган хәлләребез һәм хәзерге хәлебез? Шулай юкмы без гынахка карап, җиңел генә аны үтеп китә идек? Юкмы? Үзебезгә хисап кылып, үзебезгә җавап бирергә тиешбез. Хасибу анфусакум кабла ан тухасаба. Умар радиллаһу анһу әйтә, иң беренче үзегезне хисап кылыгыз ди. Безгә һәрберебезгә бу Рамазанда үзгәреп, гынахлардан арынып, бүген Шәүвәл айына гынахсыз сабый бала дәрәҗәсенә лайыклы булырга насип итсен. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, хәзер мин сүз безнең шәһәр һәм район башлыгына Рамил Хамзич Муллинга бирәм, аннан соң без иншалла намаз укырбыз. Alhamdulillahi Rabbil alamin ve salatu ve selam Muhammedin ve ala alihi asya ecmaîn. Barcha maqta, barcha buyuklar bir Allah subhanahu taala bo'lsa. Haminde shu dunyoga rahmati bilan jibarilgan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga salovat shariflarimiz jon tanlarimizdan borib yetib Allohning rahmatida bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli din qardoshlarim, musulmon ham muslima do'stlarimiz.
Barыгызны да шушы зур тантана белән, шушы зур бәйрәм белән ихлас күңелдән котлыйсым килә. Хөкүмәтебезнең җитәкчелеген исеменнән, үзебезнең яныбызда булган җитәкчелек исеменнән, шәһәр җитәкчелек исеменнән һәм шәхсән үз исеменнән шушы зур тантана белән сезне барыгызны да тәбриклисем килә. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. Hürmetli kardeşlerim, şahardaşlarım, sizin için көңілдән bu ulug бәйрәм белән котлыйм. Аллаһ Тәала кылган изге гамәлләрне, тоткан уразаларыбызны, биргән садакаларыбызны, торган намазларыбызны үз киң рәхмәтеннән кабулдан кылсын. Киләсе Рамазанга лаеклы булыйк. Әмма ләкин Рамазанга хәтле вакыт бар, шуңа күрә менә бу узган изгелекләр безнең гамәлләребезгә тәэсир итсен. Бердәм булыйк, бергә булыйк, өлкәннәргә хөрмәт күрсәтик, яшьләрне тәрбиялик, иншалла бер-беребезгә файда булыйк. Иншалла Аллаһ Тәала үз киң рәхмәтеннән ташламасын. Şiksiz şadbız. Әле кайчан гына олы кунагыбыз изге Рамазан ayын сагынып көтеп алган идек. Инде менә аның белән саубулашыр чак та җитте. Сагышлы да, моңсу да. Изге Рамазан ayы иманыбызны тагын да ныгытты. Игелекле гамәлләр эшләргә этәргеч бирде. Калпләребезне Коръән сүзе белән нурландырды. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. Barımızda şu beyram bilen gene beyli tuğul. Her günümüz Allah Subhanahu Teala koşkan işlep değil, anatılıp yaşarga nasip etsin. Indi Allah Subhanahu Teala çek bu dünyada bizni birge etti, ahirette de cennet bakışlarında şöyle görüşüp konuşaga nasip olsun. Bu kıyaşlık günü, nurluk günü, maşallah biz indi elbette bir-birimizni şulay yaratıp tebrikliybiz, kutlaybiz. Beyram bugün. Ama lakin indi uyuşturucular bir şuna seçin. Buna şu balalar şigiş yasay turgan vakitda yağmur gına bulmasın. Çünkü bu bizim balalarımız, onlar indi bu dünyadan çeşitleri güller şey. Onlar hazırlanırlar. Onlarga qarab biz tutlanabız elhamdülillah. Qaragız, nihatli Allah öz keng rahmatini bizga ko'rsatdi. Quyosh biz bugün, yılı bugün elhamdülillah. Endi albatta bolalarimiz hali bizning uchun sadaqatu jariya. Shunga ko'ra biz nechik ularni tarbiyalaymiz, ularning bizga qarata igiligin umidlanirga to'la kelajakda. Bolalar, siz Ramazan ayının kirin sizdiniz mi? Men sizdim. Ramazan keldi Ramazan. Bor musulmon seyine. Konak bulup kelip kirdi. Hamma bizning uyine. Teleseler kelip tura, apırdalar uyine. Bizning bulmalari gül beyram shakini. Священный месяц Рамадан, как милость нам Аллахом-дан. Аллах нас к краю призывает и двери ада закрывает. Спеши, муслим, держать свой пост. Путь для тебя он и непрост. Аллах грехи прощает, дорогу к раю облегчает. Шушы матур кыяшлы көнне бар мөселман дөньясында халыкның кәйфе бик күтәренке.
Балалар чыгышы, шушы бәйрәмдә балалар чыгышы кәйфләрне тагында күтәрә, көнне матурлап җибәрә. Ураза бәйрәм көнне телим безгә теләкләр. Нашарлык көнне урап усын. Гөлшат булсын теләкләр. Бүген шундый матур көн инде, Аллаһка шөкер. Рамазан гайте дә җитте. Кояшлы көндә, җылы көндә без гайтны бәйрәм итәбез. Күрәсез, нинди генә монда уеннар, чаралар юк, барысы да елмая. Бу шундый елмайларны күргәч, кешеләрне күргәч, һәрберсе дә шатлана, бәйрәм итә. Үзең дә бәйрәм итәсең, һәрберсенә дә карыйсың. Аллаһка шөкер, һәрберегезне дә бәйрәм белән котлыймын. О, молодец! Без монда бәйрәм итәбез. Монда бик күп эстафеталар, уеннар, чаралар оештыралар. Без иптәшләр белән рәхәтләнеп бәйрәм итәбез. Он, брат, его год стоит. Давай, все, побежали. Миңа көрәш өчен, чөнки мин малайларга күңелле. Айда. Әйләндер. Монда җиңсәң төрле бүләкләр бирәләр, һәм күңелле җиңелсәң һәм бирәләр. Һәм шуй миңа монда килегез, әйдәгез. Идә атмагыз. Опа! Давай, тяни. Күптән көтеп алынган Рамазан айы инде үтеп тә китте. Бүген әлхәмдүлилләһ бик зур көн, бәйрәм, гает мүбарәк булсын. Без дә улым белән бүген менә бу гаилә паркына чыгып, уеннарда катнашып, тәм-томнар сатып алып, рәхәтләнеп күңел ачып йөрибез. Барыгызга да исәнлек, саулык, уңышлар, бәрәкәт, дөньялар имин булсын, тыныч булсын. Киләсе Рамазан айларында, киләсе бәйрәмнәрендә нәкъ шулай каршы алырга язсын иде. Бәйрәм белән. رمضان هذا شهر الغفران Раз, два, три. يا رحمن أعن على الصيام أعن على القيام في شهر رمضان يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم Менә әле балалар белән килдек монда, туганнар белән җыелышып, оныклар белән, якын туганнарыбыз белән сагынып киткән Рамазан айларыбыз китеп барды. Ничектер яман суда инде безгә. Менә гаиләләребез белән җыелыштык. Берничә гаилә инде монда әле бөтенебез дә килеп җитмәдек әле. Иншалла хәзер менә тавыннарны җәеп, утырып Рамазан айны кунак булып озатасыбыз килә. Киләсе Рамазан айларында да шулай очрашып, туганнар, якыннар, балалар, оныклар белән бергәләшеп, Рамазан айларында уразаларыбызны тотып, тагын Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен иде шундый сөенечле, шундый рәхәт мизгелләрне. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان
Urazlarını tuttuk. Ne yıldık, Allah Teala bu yılda birge yıllarga nasip eyledi. Көңелләр күтәренке. Рәхмәт шәһәр җитәкчелегенә, Салих хәзрәткә шулай мөмкинчелекләр тудырган өчен бергә җыелып, бергә бәйрәмнәр итәргә. Без гадәтчә сезнең белән моны шулай очрашабыз, әлхәмдүлилlah. Мәчетнең ишекләре сезнең өчен гел ачык. Без белмибез Аллаһның хикмәтен. Ул үзе белүче. Ул үзе безне шул төрле сынаулар белән бу дөньяда тәрбияли. Чөнки максатыбыз ул да булса бу дөньядан гөнаһлардан арынып, чиста, пак күңелләребез белән ихласлы ниятләребез белән бу дөньядан китү. Чөнки бу дөнья вакытлыча. Я Рабб, тәннәребезгә сәламәтлек бирсәң иде, я Рабб. Şifa bilsen idi ya Rabbim Allah. Ya Rabbim Allah ileribizge tırnaşlık, iminlik bilsen idi ya Rabbim Allah. Eti enlerimizin hayır fatihasından olup, İsmalarımızın, ınıklarımızın iyiligini kuruga nasip etsen idi ya Rabbim Allah. Yine biz için, halkımız için faydalı bulurga nasip etsen idi ya Rabbim Allah. Selamun Aleyküm Rahmetullah Berekatuhu. Шушы мәчет хезмәткәрләре һәм Салих хәзрәт үзе безне зурладылар. Шушында ифтарга матди ярдәм күрсәткән. Барлык кардәшләребезгә дә рәхмәтемне белдерәм. Һәммәсенең дә гаиләләрендә тынычлык, үзләренә сәламәтлек, гаиләләренә тигезлек насип итсен Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә булсыннар барсы да. Бездән шул кадәр зур рәхмәт, ел сайын безне монда җыялар, безнең күңелне күргән өчен Аллаһ Тәгалә үзләренә көтмә җирләрдән шатлыклар бирсен. Бер-беребезне күрәбез, без монда киләбез, исәнлегебезне белешәбез, аралашабыз. Ramazan aylarına birgələşib. Рәхмәт, инде рәхмәт. Sizni təbrikliyim. Ramazan bayramları bilan, hayıtı bilan ham har biringizga Alloh taolo qabul etsin, bizning izgiliklarimizni ham kelganingiz uchun Allohning rahmatlari bo'lsin sizga.